2024 жылның август айынан поликлиникада диспансеризация кабинеты эшли башлады. Биредә тикшерү үтәргә тиешле кешенең документлары тутырыла, сораштыру үткәрелә, кан һәм күз басымы үлчәнә. Безнең өчен бит инде кирәк дип саныйм мин. Диспансеризация үткәндә күбәйбер ачыклана. Узган ел миңа туры килде. Йөрергә Ну, мин рәхмәтле, что вовремя күрәләр, вовремя дальше направить итәләр. Очень довольна мин. Мин кирәк дип саныйм. Yılda ödəbiz indi Allah'a şükür əli, ne? Ağrılarının əlim mənəcə gelib çıxanı yox, Allah'a şükür. Qızlara rəhmətli, bizni tekşirib, qorab тұрғанları үшін bizlərə бик рәхмәтле. Диспансеризацияга 40 яшьтән соң инде безнең кешеләр даими рәвештә ел сайын йөрергә тиеш. Ул монда инде безнең давлениялар, кан басымнары үлчәнә, буйлар, авырлыклар, күз басымнары һәм алар барысы да төрле ширләрнең профилактикасы булып тора. Шуңа күрә вакытында йөрергә кирәк, чакыру белән килергә кирәк. Өлкән яшьтәге райондашларыбыз диспансеризация узуга ничектер җаваплырак карый төсле. Алар ялындырмыйча чакыру белән килеп кирәкле табибларга күренә, анализлар тапшыра. Мин монда постоянно дигәндә киләм инде, булай беренче генә килүем түгел, килгән саен менә кешеләр инде безнең алдагы шул чаклы мотор итеп кабул итәләр. Җинтәкле төбенә чаклы сорашалар, ничек кирәк менә бөтенесен менә мин бик канәгать ул кешеләрдән. Сейчас, с начала года, все жители Мустюма должны проходить диспансеризацию. Это очень важная процедура. Там можно выявить все заболевания, если начинается, там, не знаю, или хронические, да. И для этого каждый год 2 раза надо проходить диспансеризацию. Диспансеризация безнең һәр ел үткәрелә. Аллага шөкер, безнең райондашларыбыз аны бик актуаль дип әйтим инде, рәвешендә күрәләр, киләләр, үтәлешләр безнең 100% бара. Инде быел да бик актив үтә башладылар. Анализларның үзгәрешләре күренә диспансеризация вакытында. Һәр кешенең сәламәтлеге теге һәр ел сайын бер төрле генә тормый, үзгәреп тора, шуңа бик мөһим диспансеризация үтүләр. Табиблар билгеләп үтүенчә, тикшерү үткән райондашларыбызның шактыенда сәламәтлекләре белән бәйле проблемалар табылган, алар җентекләп карауны таләп итә. Тикшеренү өчен алар кабаттан участок терапевтларына мөрәҗәгать итәчәк. Бүгенге көнгә безнең үз сәламәтлекләренә битараф булмаучы 648 райондашыбыз диспансеризация үттеләр. Шуларның 278-е камнаскрытый кровь тикшерүенә җибәрелде. Диспансеризация кысаларында безнең хатын-кызларыбыз маммография үтәчәкләр. Бүтән ел белән чагыштырганда инде безнең күчмә маммограф килә иде, ә инде хәзер быел безнең үзебездә үткәреләчәк бу процедуралар. Диспансеризацияның беренче этабында анкета тутырыла, кан басымы, гәүдә авырлыгы, кан анализы тикшерелә, йөрәк эшчәнлеге яздырыла, күз басымы үлчәнә. Медицина тикшерү үтәр өчен райондашларыбыз иң элек поликлиниканың 151 кабинетына мөрәҗәгать итәргә тиеш. Кайгыртугына түгел, игътибар да бу. Диспансеризациядан соң кешенең авыру дәрәҗәсе ачыклана һәм дәвалау ысуллары билгеләнә. Авыруны белми йөргәнче кисәтү күпкә яхшырак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.